Пылесос? Ну, конечно, макта мине әзрәк, макта. Нигә безгә пылесос? Болай да өте ясы хәтлек өйдә ике пылесос тузан җыеп ята. Тагын өченчесен алып кайткансың. Алып кайтсаң инде, ул бит акча тотып түгел, бушка. Урладыңмыни? Юк, мин бурга ашаганмы? Кем белгән сине? Юк, син путем диләрме әле урыслар? Кара. Каян алдың? Подругаңа 500 сум бирде, бирдеңме акча миңа? Бирдем. О! Мин бит инде кушкан эшләсем, кертеп бирдем 500 тәңкәгә рәхмәт әйттем. Әйе. Ну, подругаң әйбәт кеше икән. Сине бик хөрмәттә, шуңа күрә миңа бер ярты куйды. Шуннан? Ну, мин ике стакан эчтем, ул бер стакан. Шуннан? Вообще әйбәт кеше икән, эчкәч вообще җиңеләеп китте ул. Ничек инде? Шешенеп атты да, менә шулай басты да, нәрсә аласың килсә, шуны ал диде. Ә син нәрсә дидең? Ну, мин пылесос эләктердем дә киттем инде.